ol saytка кирип o'zi öğrengandan so'ng o'zining nidinli darajada o'zlashtirganini bilib qoladi. Shuni o'zlashtirgandan so'ng oldagi darajaga ko'chib boradi. To'y shu ravishda olib boriladi. Shulay bo'lgach, har bir kishi o'zining ne darajada bu darsni o'tgandan chiqib, oldagi darajaga chiqarga tegish bo'lib turadi. Ko'pmi turadi, ko'pmi kira, öğrengancha ularni o'tirga tegishini darsda deb aytiladi. Гадәттә вузларда утыручы галимнәр генә эшләдеме, әллә практикларда катнаштымы бу эшне эшләгәндә мәктәпләрдә? Дөрес бирелә. Сорау дөрестән дә бу ике өлештән тора инде бу проектны. Беренче үзебезнең эшче группа бар иде безнең. Бар һәм без аны даими рәвештә эшләүче группа итеп калдырмакчы булабыз киләчәктә дә. Ул безнең Федераль университет каршындагы институт белән берлектә башкарылды. Ягъни эшче төркем эшләнде. Аның җитәкчесе булып безнең Фәнүзә фамилиясын. Юк. Юк, Шаллыдан ул безнең. Шаллыдан аның данларын берик инде без аларга кирәк бу. Аны берик без аның данлары кирәк. Ягъни бу эшче төркемнең җитәкчесе булып тора. Ул анда безнең Фәнни институттан да, Федераль университеттан да, ягъни безнең татар телендәге уку китап әсбапларын төзүчеләрдә, ягъни шул вакытта фильмга төшерүчеләрдә, шул вакытта ягъни телләр турында фәннәр академиясе вәкилләрдән да катнаша, ягъни шундый безнең катнаш группа төзелде. Бөтен өлкәдән дә бу эшче группада безнең белгечләр катнашты. Ягъни әйтәсебез килә теге фәнни телдә дә һәм шул вакытта практик яктан да бу безнең кабул ителерлек булсын өчен. Бу проектка кирип, бу программага кирип эшләүчеләр өчен җиңел булсын өчен шундый формада эшче төркем төзелеп, шулар рәвешендә бу тормышка ашырылды. Бу эшче төркем алдында әле безнең президентыбыз тагы да зуррак бурыч куйды. Безнең бит инде бар инде татар телен төрлечә бит инде акцент белән сөйләшүчеләр бар айны. Теге тәртиптәрләр дә бар безнең инде. Мишәрчәрәктә сөйләшүчеләр. Ягъни бурыч куйды президентыбыз интернетта куярга татар теле терминологиясын, ягъни ясауны, Фәннәр академиясе белән берлектә, Телләр институты белән берлектә, Федераль университет вәкилләре белән берлектә киләчәктә менә шундый безнең сүзләр терминологиясын татар телендә булдыруны безнең анда эшче төркем алдында президент бурыч куя. Әле бу юнәлештә дә безнең эш алып барыла дип әйтәсем килә.